Моннан 11 ел элек шәһәр кысаларында гына башланып киткән әлеге турнир соңрак өлкә аннары бөтен Россия, бүген халыкара дәрәҗәгә күтәрелде. В этом году хотел бы отметить, мы тоже его планировали как межрегиональный, но в итоге он стал международным, так как к нам приехала Республика Казахстан. Мы сами не ожидали этого, но они знают и слышали, что у нас всегда гостеприимно встречают, проводят турниры на высоком уровне. Они сами изъявили желание и приехали к нам в количестве 15 человек. Бәйгедә Идел буй федераль округына кергән 14 төбәктән иң көчле көрәшчеләрнең катнашуы турнирның илебездә ни дәрәҗәдә танылуы һәм югары абруй хакында сөйли. Узган гасырның 90 елларында өлкәдә әле беренче сабан туйларын оештырганда ничек кенә авыр булмасын, Рамис һәрчак беренче булып ярдәмгә килә иде. Исән чагында ул һәр елны сабан туйны оештыручыларның беренче сафларында иде. Мәчетләрен дә читтә калдырмады. Bizning Ulyan şəhərində, bizning Ulyan облысының нинде байлар көп, ярдәм итәләр әз. Шунарга әйтмәклим, что Рамискә любой вакытта бара идем, не только сабан туй турында. Булай да Рамис мәтәм, шулай мәтәм, татарларның мероприятияларын үткәрмәклим мәтәм, безнең татар теле мәдәният көне була, әниләр көне була. Булай татарларга булышы дим, мин әйтә. Рамил абый нәрсә кирәк, нихәтле кирәк, булышам нәрсә кирәк, барысына biz минем кулдан все барысына бирәм диде. Рамиз аба белән бик часто булмаса да аралаша идек, Аллага шөкер, һәр вакыт даими ярдәм кулын мәчеткә, даими мәчетебезгә, шәкертләребезгә даими ярдәм кулын суза иде, бик юмарт кеше иде, Аллага шөкер. Вот Рамиз аба шулай истә калды безнең. Рамис үзенең игезәк улларын Данис белән Фиделне дә кеше яшьтән үк спортка алып килә. Егетләр бүген үзләре дә көрәшчеләр келәмендә бил алыша. Спорт мәктәбе тренеры Азат Алиев бүген көрәшкә тартылучы яшьләр ел сайын арта бара ди. Думаем открывать татарскую борьбу, так как это наш национальный вид спорта. Татарская борьба всем очень нравится, это популярный вид спорта. Он красивый, потому что борьба на поясах, ну, сами понимаете, встали на поясах, вдвоем схватили, и там в любом случае бросок должен быть выполнен. Рамис Садиев үзе дә көрәш белән мәктәптә укыганда ук шөгыльләнә башлый. Үзенә үзе юл тавып бирде. Вячеслав Николаевич Романовка рәхмәт. Анарга шана идек. Ну, һәр вакыт мин үзем йөридем, абыйга никогда было. Мин барып сораша идем, ничек шулай булай. Лагерьларга йөрде, спортивный лагерьларга. Кайда бернинди дә жаловать юк иде, бернинди претензия. Укуында яхшы укыды, хәзер иптәшләре белән дә яхшы булды. Хәзер дә иптәшләре безне дә онытмыйлар. Турнирда 200-гә якын егет елның иң оста һәм иң көчле көрәшче исемен алу өчен көч сынашты. Рамис Садиев истәлегенә узучы халыкара турнирда командалар арасында беренчелеккә Ульяновск көрәшчеләре чыкса, икенче һәм өченче урыннарда Мордовия һәм Казахстан вәкилләре бүлеште. Турнирга берничә көн кала Рамисның дуслары һәр елдагыча аның рухына багышлап шәһәр рестораннарының берсендә зурлап корбан ашы мәҗлесе уздырдылар. Ул үзе иптәшләр белән шөгыль дуслык яшәде үзенең өмерендә. Һәр булышырга тырышты, һәрберсенә. Булышырга бик каты беренче. Кайсы спортивный мероприятияны якан мунсада кала, пешкән ашта кала, ул анда китә. Рамис истәлегенә узучы аш мәҗлесенә килүче күп санлы дуслары, туганнары хәтер йомгакларын сүтеп, аның турында истәлекләрне, хәтердә калган онытылмас матур мизгелләрен дә искә төшерделәр. Халык дөрес әйтә. Әгәр сине бу якты дөньядан киткәч тә искә төшереп, дуга кылып, яхшы гамәлләреңне хәтерләсәләр, димәк, син бу фани дөньяда юкка яшәмәгәнсең. Рамис Сафин, Әхмәт Мөнәрисов, Яңа Гасыр каналы.